Ойдар Улы Шоқмақ ауылы егіті, илде болған өзгиетке әрініп жонына урын тоба olmuşa, махсус харби операцияға узған елның 1 мартында контракт түзіп кетерге қарар қылауыл. 1 мартта 24 жылны ушай ойлам да инде бардым. Күнүн үкүмөм, но соңғарада ол жата башлады инде. Мен инде мындай сугыш болар деген уйда яшәмәдем. Ләкин бала үзенең фикерен әйтеп чыгып китте. Без каршы килә алмыйбыз инде. Ул җиткән егет. Авыр инде, көткән кешегә дә авыр, аларга бигрәк тә авыр. Тормышның ачысын чөсен күрәләр бит инде. Ләкин аның тормыштагы менә урыны шушы булгандыр дип йөрим мин. Ул инде шулай солдат булырга тиеш булгандыр дип йөрим инде. Ул бәләкәйдән үк инде рюкзагын алып чыгып китә иде, бер шешә белән бер кисәк ипине салып, 2 көн буе шунда кайдар уйнап йөреп кайта торган иде. Баштагы чорда Ойдар взводта өлкән снайпер була. Штурмда иң беренче рәтләрдә торган егетне күрәсең, әнисенең изге дугалары гына саклап йөрткәндер. Бүгенге көндә Ойдар медицина взводында яу кырыннан яралыларны һәм һәлак булучыларны квадроцикл белән алып чыга. Алып чыгу гына түгел, беренче ярдәм дә күрсәтә. Кирәк икән уколын кадый, кирәк икән җәһәт кенә системасында куя. Телевизордан карап торабыз. Ул авыр хәлләр булганда 2 диван утырып җылап торабыз. Шундый хәлләр. Аллаһка шөкер, исән-имин кайтты. Исән сау бетереп кайтырга ясын, шул минем теләгем. Бар кешегә дәгән, райондашларга барсына дәгән исән-имин күрү бәхетенә ирешсеннәр. Махсус хәрби операция зонасына 1 елга дип кенә контракт төзеп китсә дә, чит җирләрдә Ойдарның инде 2нче елы үтеп бара. Җиңү таңын аттырмыйча кайту да, артка чигенү дә юк ди Ойдар. 26 елның 1 мартында 2 ел була. Махсус хәрби операция аргаш бүтән искә төшә инде, әтәниләрдән, суда, ашау, даже өйдә тынычкан шәй утырганнарында искә төшә бүтән йөрде. Без көтәбез инде, без көтәбез кайчан бетәр микән дип. Махсус хәрби сөйләшәр бит нам турыда. Бүтән кеше көтә инде. Без генә түгел, противник та көтә инде кайчан беткән. Ойдарның кайтуын, хәбәргә чыгуын әти-әнисе дә очрашып йөргән Кызыл Андышта зарыгып көтә. Исән сау әйләнеп кайтып, гөрләтеп туй үткәрергә уйлый яшьләр. Аларның китү буенча бер атна калган иде. Безгә әйткән, әниләре тоже белмәгән иде. Гвардип калган идек. Нитмәде. Но үзе буенча хотел инде китәргә инде. 3 ел йөрибез, кайтуын көтәбез. Кайткач инде өйләнеш буенча инде никах. Әтиләр дә, әниләр дә көтәләр. Махсус хәрби операция зонасында хәрби задание үтәгәндә Ойдар 5 мәртәбә яраланган. Госпитальләрдә дәваланып, кабаттан яу кырына озатылган. Күрсәткән батырлыгы өчен За отвагу медале белән бүләкләнгән. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.